Мөхәммәт Рәхим улы, первый гильдии купец, тыңла мине. Әгәр дә син бер ысул җәдид мөгаллимәсен хәләл җефетлеккә алмасаң, ни хәтле генә гыйбадәт кылсаң да, ни хәтле генә хаҗлар кылып йөрсәң дә, барыбер Исән бул. Алла. Йоклар алдыннан майлы ит ашамаска кирәк. Әллә нинди төшләр керә башлады фаразан. Алла. Ай Алла, тагын килә инде, ә? Ияләште. Әйдә, керсен, керсен. Ава, ава, әстәгъфирулла. Җитте инде, Мөртәт, җитте инде. Ә, Нәсимә әби! Эй, балакаем. Исәнмесез, хәлләрегез ничек? Исән сау әлегә, уз әйдә, уз, ни йомыш? Әйдә. Аллага шөкер, бәбкәм, бик әйбәт хәзергә. Алла! Алла! Ха, булды, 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 булды. Молодец, әйбәт киләсең. Молодец, булды, булды. Ай, Аллахым! Ярата бит ул сине, сагынып китә. Шуңа, Уз әйдә, уз, ни йомыш ди, ни йомыш? Эй, тукта инде. Тукта инде, балакаем. Ашыктырма. Ашыктырма, Җәләлетдин, бераз гына хәл алыйк, бәбкәм. Бераз гына хәл алыйк. Әгъзу биллаһи минәш-шәйтанир-раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Аллаһумма анзилни мөбарәкә вә әнтә хәйрул мөнзәлин. Иһдина сиратал мөстәкыйм илә сиратал. Әйбәтме? Ходайның биргәненә мең шөкер. Юк, юк, мин көйне әйтәм, көйне. Көйне. Әй, аны әйтәсең икән лә. Әллә тагы инде. Уел көе диләр аңар. Әй, беләм, бәбкәм, беләм. Ярминкәсе дә бар ич әле аның. Әйбәт дисең инде алайса, ә, Нәсимә? Аллага шөкер, бәбкәм. Әлхәмдүлилләһ, шөкер, бик әйбәт, бәбкәм. Юк, мин көйне әйтәм, көйне. Әй, әйтеп торам ләбаса инде. Ярминкәсе дә булгач, нишләп начар булсын соң инде? Ярминкәсе дә булгач әйбәт инде. Уел ярминкәсен бөтен җиһан белә ләбаса, Җәләлетдин. Әнә, әнә минем чапаным. Шуннан килгән асыл кисәк. Хәбибрахман байның иң кече улының Кече кызы кылый күзле Фәрхиҗиһанга кияү табып биргәнем өчен әнисе мәрхүмә бүләк итеп биргән иде. Китә. Әйе, 30 ел үзләре бөркәнгән. 15 ел мин бөркәнеп йөрим. Әйе. Тузырга, искерергә исәбендә дә юк. Җылына бер-ике генә янау салам да рәхәтләнеп йөри бирәм. Шулай шул. Шулай да яңартырга исәп юк түгел ахрысы. Нәрсә дисең, бәбкәм? Юк, чапанны дим, яңартырга исәп дисең бугай. Әй, исәпнең хисапка туры килүе кирәк бит әле, бәбкәм. Ничек соң? Әйбер яңарту җиңел генә була торган эш түгел ул. Шулай. Ничек соң, Хаҗи әфәнде, ышандырамы? Соң менә шуны әйтеп торам бит инде, исәпнең хисапка туры килүе кирәк дим, Җәләлетдин. Менә сездән миһербанлы бер җылы вәгъдә алсам, Хаҗи әфәнде аның эшеннән генә тукталып тормый боерган булса. Карале, Нәсимә әби, син безнең Хөснетдин абзыйны беләсеңме? Ой Алла! Ат базарында маклыр ич ул белмәскә. Әйе, маклер, маклер. Бер вакыт Юнус хаҗи аны бик нык Җәләлетдин. Дигәнең нәрсә соң? алдаган. Әйе. Анысын да беләсеңме? Китаннан булмаганнан. Илаһи. Юк, Җәләлетдин, менә монысына ышанмыйм, бәбкәм. Һич кенә дә ышанмыйм, була торган эш түгел. Ышанмыйсың икән. Хаҗи әфәнде әүлия шикелле изге кеше. Солтан хәлифә җирләре аша үтеп, җиде диңгез кичеп, хаҗ кылган кеше нишләп андый явызлык эшләсен? Юк, юк, Җәләлетдин. Ышанмыйсың икән, о нә, Хөснетдин абзыйның үзеннән барып сора. Ул әнә теге тимер күкресагын алган чагында булган эш. Башта маклерский бирегә ышандырып та, соңыннан бер тиенсез шуыткан. Анысы инде, Җәләлетдин, сәүдә эшендә шулай кирәк. Кәм. Инде. Иллә мәгәр син күр дә мин әстәгъфирулла. Оялма нишләп йөрисең? Күр әле. Күр әле син моны. Ничек син, Нәсимә әби? Китте бак. Күр әле. Мин әйтәм, пәйгамбәребез Мөхәммәд галәйһиссәлам үзе дә сәүдә иткән ләбаса, бик изге эш ул сәүдә эше. Җәләлетдин. Пәйгамбәребез сәүдә итүен иткәндер дә бит, Нәсимә Җәләлетдин, әби. Җәләлетдин, әйдә, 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 боларны ташлыйк әйдә. Боларны ташлыйк, Җәләлетдин. Әйе. Кирәкле генә сүздән башлыйк әле, бәбкәм. Әй, Нәсимә әби, кирәкле дигәннән, миңа бер-ике актриса кирәк иде. Нәрсә соң ул? Театрда уйнар өчен хатын-кыздан бер-ике кеше кирәк иде ди. Синең таныш белешләрең күп бит. Җитезрәк кызлар димләштереп кара әле. Җәләлетдин. Яшьрәк тол хатыннар булса да. Җәләлетдин, Җәләлетдин, тәүбә, әстәгъфирулла. Шаярма әле, нишләп шаярасың? Юк, билләһи, чынлап әйтәм, чынлап. Менә кәләш дисең икән, әйеме? Әйе. Мин сиңа менә дигәнне димлим. Бүген кушасың икән, киләсе кочакта бер шатыр туеңны ясыйбыз, Алла боерган булса. Шушы яшемә җитеп, Аллага шөкер, адәм көткесенә калганым юк. Инде бүгенгесе көндә сиңа әнә теге нәрсә уйнар өчен мөселман баласы димләр, адәм көлкесенә кала күрмим, Аллам сакласын. Куфыр баласы димләр идең, бер генә кәлимә дә урысча сүз белмим бит. Җәләлетдин. Әйдә инде, бәбкә. Кирәкле генә сүздән башлыйк инде, әйдә. Монысы миңа кирәкле иде, Нәсимә әби. Ярар инде! Җәләлетдин, тыңла инде сүземне. Тыңлап торам ич. Камиләгә ныклап әйтсәң, ул синең сүзеңә күнәр. Күнәр. Ком мине, күнмичә генә карасын, син бит аның бер туган абзасы, ата урынына калган кеше бит син, Җәләлетдин. Камилә күн дисә, безгә бер әйбер дә кирәк түгел бит инде. Бәхет ишекләре киң күләме белән ачыла бит инде, бәбкәм. Ул чагында синең Камилә сеңел, мин сиңа әйтим, ялтыравыклы тарантасларда, дә бер шатыр губернатор хатыны шикелле тузаннар туздырып йөрер. Ә син, син өр-яңа ефәк чапан бөркәнеп, Амин. вак-вак атыла. Амин гына инде. Шүш, ә? Шулаймы? Инде рәхмәт җаугырлы. Вак-вак кына. Шаш инде, шаш инде. Тәүбә. Тагы тотынды инде мөртәк. Керми ул, керми. Җәләл. Әү, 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 әү. Әйтеп бетермәдем бит әле син. Әйтеп бетермәдем. Мин бит әле каюлы читек резинка калуш киеп. Әй. Шал! Шал! Алла! Кара әле, Җәләл. Әй, Нәсимә. Эшне тизләтергә кирәк, бәбкәм. Әй. Байларны үзең беләсең, бер эшне башладылармы, тизрәк бетерү ягын карыйлар. Шулай, шулай, Юкса бәхет кошының кулда ычкынуы бар. Җәләл. Кемдер йөри, карап килим әле мин. Бар әле, бар әле, әйдә эшне тәмамларга кирәк. Җәләл. Шайтан! Пошел! Пошел ты! Хәерсез. Менә сиңа бәхет кошы. Әссәламү галәйкүм. Вә галәйкүм әссәлам, хаҗи әфәнде. Әссәламү галәйкүм. Хуш килдегез. Исәннәрме? Исән сау гына торасызмы? Әһле бәйтегез, кавым кабиләгез, рух кардәшләрегез исән генә торалармы? Исән сау беләгә, рух кабилә, кавым кардәш барысы да сау сәламәт. Бәрәкалла, бәрәкалла, исәнлек кирәк. Исән булган яхшы. Аллаһ тәбәрәкә вә тәгалә хәзрәтләре мөэмин мөселманнарга саулык, исәнлек бирсен. Амин гына инде, амин инде, амин гына инде. Ярар, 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 хаҗи әфәнде. Мин китим инде. Бар, бар. Карыйсы эшләрем дә Бар, эшләреңне карый тор, Фараза, эшләреңне карый тор. Бар. Боерган булса, Бар, карыйм, бар, бар. карыйм. Нәсимә әби, Әппәккәм. оныта күрмә, килгәләп йөр, этем сагына минем сине. Эй, Улый килмәсен. онытаммысың инде, онытаммысың. Киләм, менә бер эшне куштылармы миңа? Эшемне тәмамламыйча торып, һич кенә дә туктаганым юк. Хаҗи әфәндене Кәйнәсе бар инде. Бар. куйнына салмыйча торып, Бар, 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 шулай итәсең. Бар, бар, шулай итәсең. Бар, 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 бар. Кыз куйнына салмыйча торып килүдән туктамый боерган булса. Тәгәрәсе. Менә шул була инде ул, Нух пәйгамбәр каргасы. Бер туктамый кар кылды да тора әкият. Ә үзенең һич рәте юк. Шуңа күрә туктале мин әйтәм. Бу хәерсездән эш чыкмас, үзем генә барып эшне яхшылап аңлатыйм әле. Җәләлетдин гакыллы егет, аңлар ул мине, мин әйтәм. Сез юкка мәшәкатьләнгәнсез, хаҗи әфәнде. Ник? Нәсимә әби эшнең нәрсәдә икәнен бик яхшы аңлаткан иде. Ә нәтиҗә кайда, энем Җәләлетдин? Яхшылап аңлаткан икәнен бит бер нәтиҗәсе булырга кирәк. Кеше бусагасы таптап, җил куып йөрүнең мәгънәсе юк. Мин эш кешесе. Минем вакытым кадерле. Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләм яхшы эшләрне ашыктырырга кушкан. Юк, пәйгамбәребез ашыктырырга кушуын кушкандыр да бит. Ләкин менә сеңелнең бер дә ашыгасы килми. Хаҗи әфәнденең хатыны бар. Фәлән төгән дигән була. Хатыны бар димени. Ие. Дөрес әйтә. Ай, яшьләр көндәш белән торуны төнәп бетермиләр шул. Менә шулай күрәсең, Хаҗи әфәнде. Булды бу, булды. Барып чыкты дигән сүз болай булгач. Туктале, Хаҗи әфәнде, ничек? Авыру ич ул. Кем? Авыру. Соң минем хатын Галимә Мустафа алейһиссәлам. Шулай мени? Әллә кайчаннан бирле инде. Озакламый үрә инде Әстәгъфирулла. Кызганыч, Хаҗи әфәнде. Кызганыч инде, кызганыч. Кызганыч. Ни хәл итәсең инде? Алла хәерле күрсен. Иманын юлдаш итсен. Догада булыйк. Инна лиллаһи ва инна илайһи раҗиун. Ә нинди чир икән ул, Хаҗи әфәнде? Шул инде, шул. Әҗәл зәхмәте. Зәхмәте диген, ә? Әни, Нәсимә әби нишләп әйтмәде аны миңа? Зәхмәт турында. Сөт ул аңгыра бала нәрсә белә дисең син? Эй, Нух каргасы. Иң кирәкле сүзне әйтмәгән бит. Ышан син аңа. Лә хәүлә вә лә куәтә илля биллаһил галиyyil азим. Үзеңдә ни хәлләр бар? Кәмит уйнап йөрисеңме? Булгалаштыра, Хаҗи әфәнде, ашыйсы килә бит. Ходай тәүфик бирсен инде, әлгәзем бирсә. Ходай тәүфик бирсен. Бәлки син дә тәүбә итәрсең. Хәләл. Аллаһы Тәгалә ташка җан, кяфиргә иман бирсә дә кулыннан килә. Мин әйтәм, әллә син дә тәүбә итәсеңме? Юк, Хаҗи әфәнде. Иман, иман булып дөньядан китәсең. Аллам сакласын. Иман булса да, булмаса да ярый. Ләкин дөньядан алай ашыгып китәргә Язым билла. Куркыныч сүзләр сөйлисең, мулла Җәләлетдин. Нәрсәсе куркыныч булсын ди, Хаҗи әфәнде. Алай булса менә мин сиңа үземнең хәлемне сөйлим әле. Я сөйлә, Хаҗи әфәнде. Мин Кәгъбәтуллада хаҗ кылып йөргән вакытта бер хикмәтле төш күрдем. Төшемдә Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләм йөзе бавымнан эләктереп алды да болай ди: Әгәр дә бер ысул җәдид мөгаллимәсен хәләл җефетлеккә алмасаң, ни хәтле генә гыйбадәт, ни хәтле генә хаҗлар кылып йөрсәң дә, барыбер иманың зәгыйф, урының җәһәннәм булыр ди. Аңлыйсыңмы? Аңлыйм, Хаҗи әфәнде. Эшегез хәтәр икән. Хәтәр шул. Хәтәр. Бөтен ышанычым синдә инде. Хатын кыз ул ир-атлар сүзен тыңлаучан халык. Әй, син яхшылап әйтсәң, күнәр ул Аллаһы бирсә. Хаҗи әфәнде, ул чагында мин аңа бик ныгытып әйтермен. Син, сеңел, Хаҗи әфәнденең иманын ныгытырга ярдәм итә күр инде. Югыйсә аның иманы чак-чак эләгеп кенә тора, диярмен. Шулай әйтә күр инде, шулай әйтә күр. Аннан соң менә нәрсә. Әгәр дә без аның белән бер-беребезгә ошап китсәк, яратышсак, ягъни мәсәлән, тотам да, ярты дәүләтемне аның исеменә яздырам, бетте китте вәссәлам. Хаҗи әфәнде, анысы артыграк та булмасмы? Ни? Миңа калса аның менә чиреге дә җитеп торыр. Бәлки сез миңа бераз бурычка биреп торырсыз, ә? Азаның икенче мәсьәлә. Әмма ярты дәүләтемне яшь бикәчкә яздырам, Аллаһы бирса. Чөнки Хуҗа Баһаутдин төрбәсе хозурында шулай нәзер әйткән идем. Нәзеремне бозарга теләмим, иншалла. Нәзер әйткән булгач, анысы икенче мәсьәлә, Хаҗи әфәнде, шулай. Шулай, шулай, шулай. Ә сиңа бурычка биреп тору бәлки мәслихәт тә булыр. Е, мәслихәт. Анысын уйлашырбыз. Тик сиңа кәмит уйлап йөрүеңне ташларга кирәк булыр. Анысына күнәрсең бит? Мин сине магазиннарымның берсенә приказчик итеп урнаштырырмын. Ул вакытта инде сиңа бурычка бирүнең кирәге дә калмас. Шулай, Хаҗи әфәнде. Сезнең планнар шактый кызыклы, ә? Кызыклы гына түгел, шактый файдалы минем планнар. Шулай булсын, шулай булсын. Рәхмәт, рәхмәт яхшы сүзеңә. Син минем сүзне аңладың бит инде. Аңлашылды, Хаҗи әфәнде. Аңлашылды. Һәр озакка сузмагыз инде. Юк, юк, Хаҗи әфәнде. Пәйгамбәребез яхшы эшләрне ашыктырырга кушкан. Шулай. Мөбарәк Рамазан ае якынлаша. Шуңа кадәр эшне тәмамларга кирәк. Шулай, Хаҗи әфәнде. Пәйгамбәребез яхшы эшләрне ашыктырырга. Шулай, Хаҗи әфәнде. Туктале, туктале. Зинһар оныта күрмә. Юк, инде онытмыйм, Хаҗи әфәнде. Галимә абыстайның авыруы икән. Әйе. Тиздән үләчәген. Аннан соң ярты дәүләтне аның исеменә яздыру турында нәзер әйткән. Һәммәсен бәйнә-бәйнә, бәйнә-бәйнә барысын да аңа тукыштыр, яме? Була ул, Хаҗи әфәнде, була, була. Ярый, тукыштырып. Ярый. Ярый. Зинһар оныта күрмә. Юк, инде онытмыйм, Хаҗи. Галимә абыстайның авыруы икән. Тиздән үләчәк. Тиздән үләчәген. Хуҗа Баһаутдин төрмәсендә. Төш күргән. Әйткәнемне. Ничек онытасың? Хаҗи әфәнде. Шала, шала. Кара син моны, ә? Моннан котылу өчен берәр хәйлә уйлап табырга кирәк булыр. Төш күргәнемне. Әлегә исә ролемне кабатлап бетерәсем бар. Ах син! Мине алдамакчы буласың, а? Син миңа дәштеңме, Җәләлетдин? Юк, Хаҗи әфәнде, мин кабатлыйдырыйм, кабатлыйдырыйм. Син хатыны күрмә. Юк, юк, чирләгәнеңне, күрәчәгеңне алдым. Әллә нәрсәләр сөйли башлады, мин дусларны кисәтеп куярга кирәк, а? Күрәчәгеңне. Гафуыгызны үтенәм, хөрмәтле Камилә туташ. Анысы ни өчен инде? Ничек инде, ни өчен? Сезне шулай борчып йөргәнем өчен. Рөхсәттер дип уйлыйм. Сез бүген әллә нишләп киткәнсез, шагыйрь әфәнде. Тоту күз тия күрмәсен. Ул кадәр үк түгелдер. Камилә туташ. Шагыйрь әфәнде. Ләкин Камилә туташ миңа шулай караса, мин үземә күз тиюләрен бик зур бәхеттән санар идем. Менә инде сүз. Бер яшь шагыйрь шул хәтле купшы булсын да, син аңар сөеп карый алма, имеш. Мин сезнең поклонницаларыгыздан ич. Мин сезнең шигырьләрегезне бик тә яратып укыйм. Шулай булгач, Камилә туташ, сез мине шулай мыскыл итеп, миннән көлмәкче буласыз. Юк инде, шагыйрь әфәнде. Ләкин мин сездән үтенер идем. Сез мине кызгандыгыз. Сезне кызганыйм? Әйе. Мескеннәрне генә кызганалар бит. Мин элек тәрҗемәи хәлләрен укыган шагыйрьләр үзләрен ничектер бик эре тотканнар. Ә сез киресенчә, үзегезне кызгандырып маташасыз. Мин сезне аңлыйм, Камилә туташ. Ләкин сез мине мыскыл итеп көлмәгез, мин сездән шуны гына үтенәм. Сез чынлап та шулай ук җәберсенәсезмени? Чынлап, башкалар теләсәләр ни әйтсеннәр, минем өчен ул барыбер. Тик бер генә кеше мине шатландыра һәм шул ук вакытта хәсрәтләндерә ала. Мин сезне әлегә кадәр болай ук дип уйламыйдыр идем, шагыйрь әфәнде. Шагыйрь әфәнде. Шагыйрь әфәнде. Килегез әле бирегә. Килегез әле. Шагыйрь әфәнде. Сез әлегә менә шушында утырып торыгыз. Ә мин хәзер хәзер чыгам. Ах, ничекләр итеп аңар эш серләрен ачыйм. Уф, йөрәгем! Бигрәкләр дә ашкына, аягына җыласым килә. Нурлы фәрештә, кил бәгырем. Йомшак гәүдәңне күкрәгемә кысып басыйм да, йөрәгемнең уты сүрелсен. Муа! Аллага шөкер, кулым бу кадәрсе булды. Әмма эш серләремне ачу авыр. Юк, юк, юк инде. Бу юлда калдырырга ярамый. Артык кыюсызлык була. Гыйшык тотасың икән, нык бул, егет. Менә чыгу була. Каршысына тезләнәм дә пычрак. Каршысына тезләнәм дә йөрәктә булган утларны аның алдына чәчәргә тотынам. Кил, җаным, чык, бәгырем, артык ялындырма. Җитәр инде, күп ялындым, күп газапландым. Кәкре инәңне чебенлеккә түгел. Ой. Шагыйрь әфәнде, сез нишлисез? Шагыйрь әфәнде, ярдәм итимме? Әйдәгез, торыгыз, шагыйрь әфәнде, торыгыз. Шагыйрь әфәнде, йә, тагын ни хәлләр бар соң? Нинди шигырьләр язып шөгыльләнәсез? Камилә туташ, мин хәзер шигырьләр язмыйм һәм яза да алмыйм. Камилә туташ, сез мине кызганыгыз. Аяк астыгызда туфрак булыйм. Мин сезнең илаһи матурлыгыгызга җанымны бирергә хәзер. Шагыйрь әфәнде, сез нәрсә? Ягез инде, шагыйрь әфәнде, сез нишлисез? Юләрләнәсезме әллә? Кеше килеп керә. Юләрләнмим, Камилә туташ. Йөрәгемдә ут яна! Ибратка күңелле булачак бу. Тагар генә чыксын, кая гына уйлап чыгарасыз. Егетләр. Ой, сеңелкәй, бик арасырасың. Сеңелсез кенә шул инде. О, Шагыйрь әфәнде, син дә монда икәнсең, сәлам. Нәрсә исәнләшми генә утырасың? Әүелең яндымы әллә? Юк, әллә нишләп башым әйләнеп тора. Була торган хәл була. Эй, син, малай, нидән монда моңаеп утырасың? Смотри, алай суфиланма. Күзләрең ялтырый. Әтсәм ялтырый! Булды, булды, булды. Тот, тот. Мәйтәм, сеңелкәшне ухаживать итәсең ахрысы. Кырытып, кайдагы кырытып. Әнә, минем шикелле. Тотмаска соң, без бит андыйларны живо эләктерәбез. Менә аз гына туда-сюда икән, әйме, и стоп. И готово. Булды, булды, булды. Булды инде, Хөсетдин абзый. Колакларны яңгырата башлады. Бит инде үзе итеп кенә. Нәрсә кергәндә бит дөнья кубарып шаулаша идегез. Сеңлем, Хаҗи әфәндене кызык итәбез. Кәмит итәбез, кәмит итәбез. Тавышы тавыш булса ярар я. Юныс хаҗины дисезме? Соң шул кабахәт нәрсә тәмам акылдан шашкан. Нишләп шул кабахәт нәрсә белән сүз озайтып маташырга? Әйдә, чәчелеп кит. Эзең булмасын бу тирәдә. Нәрсә сычты? Дип, нигә аңар өзеп кенә әйтмисез? Менәсе, Шагыйрь әфәнде, миндәге зур кимчелекләрнең берсе. Ике нәрсә минем табигатемә һич кенә дә туры килми. Шуның берсе тары боткасы, ә икенчесе кешегә сүзне өзеп салу. Әгәр дә мин кешегә сүз өзеп салсам, менә эчем пошкан кебек була. Әгәр дә тары боткасы ашаса, бер туктаусыз йөткерә. Шуңа Хаҗи әфәндегә сүзне өзеп әйтелгәне юк. Син аңардан файдаланмакчы буласың бугай, Җәләл. Исәп юк түгел түгел. Ничек инде? Утыр әле. Ләкин Хаҗи әфәндедән файда, шайтаннан иман, икесе бер чама. Дөрес, дөрес. Бераз бурычка йөртеп, кылын тартып караган идем дә, селкенми ләгънәт, ә? Нәрсә бит? Башта кияү булып алыйм, соңыннан уйлашырбыз ди. Мин әйтәм, ифрат төшеп кияү булырсың үзенә. Ай, атасы, нишләттең? Димәк, Атасы, тор әле. мәсьәлә Әйдә, әйдә. мин уйлаганча булып чыга инде. Шакир, аша, аша, Шакир, аша, аша. Мала, молодец, мала. Ярар! Ярар! Кара дөньяла! Кара чыкты! Юк чыкты! Атасы, чыкты! Абый! Ой, нәгә сиңа? Нәрсәгә дип шаяртасыз ул Хаҗины? Я, уйлаштыгызмы дигән булып ул бит тагын безгә килеп җитәчәк, Җәләл абый! Килүендә шик тә юк. Рамазан якынлаша, аңа хәтле эшне тәмамларга кирәк. Бүген, бүген үк килеп җитәр, менә карап торырсыз. Ә, сөйләгез инде. Сез аны өстерәлдереп йөртеп нишләмәкче буласыз соң? Шакир, син нәфис сүз тотасы, әйдә, сөйлә. Сөйлә атасы. Сүз биргәндә сөйләргә кирәк атасы. Сөйлә, сөйлә. Сөйлим нәрсә? Сөйлә атасы. Камилә. Камилә, Ага. Утыр ди. Камилә. Камилә. Ага. Утыр диген. Үзем дә беләм. Камилә, утыр әле син. Камилә утыр әле. Утыр, Камилә, утыр. Камилә. Камилә. Ага. Кысылмыйча гына тор әле. Ярар. Кына торам атасы. Атасы, мин утырдым. Ярарлар. Әйе. Камилә. Әу! Ага. Алар, беләсеңме? Алай итеп, болай итеп, итеп, нитеп, нитмәкче булалар. Җә, аңладыңмы? Баны бит аңламадым. Син шул кадәр аңлатуга ничек аңламыйсың? Шулай дип аңлатты лабаса. Әйдә, Ау. аңлат әле үзе. Барысын аңлат алайса. Син кырыш. Атасы. Камилә. Рор. Хаҗиның үз хатынын үзенә бирмәкчеләр. Галимә бит әле. Әйе, менә алдым бирдем ясамакчылар. Соң мин дә шуны аңлатып тордым бит инде сиңа күпме вакыт буе. Шуны аңлатты сиңа. Я, бала, Шәп булыр иде булдырсагыз, ә? Абый. Соң әллә алар аерылышканнар идеме? Син нигә аерылышсыннар инде алар, Камилә? Ничек, ничек, ничек? Аның аерылышмавында кызыгы да. Әйе. Абый, сез нәрсә? Алай итеп шаяртырга ярамый. Нишләп? Хуҗа әфәнде килсә, мин шунда ук барысын да сөйләп бирәчәкмен. Нәрсә? Әле болай да яучы йөртүе генә җитмәгән. Хәзер бит үзе дә безгә килеп йөри башлады. Соң Камилә, әлбәттә шулай, әлбәттә. Эшлекле кеше, гел шулай эшли, кешегә ышанмый, үзе килеп эшли барысын да. Менә җизнәң шикелле. Менә җизнәң шикелле. Һә, тынычлан, ашаба. Кирәкми. Мин андый эшләрдән куркам бит инде абый. Нәрсә синдә? Камил! Камилә килә. И, нәрсә куркырга инде җүләрәк? Ифрат та кызык булачак. Минемчә бу эшне башкача эшләргә ярамый. Икенче карт башы белән котырынып йөрмәс ичмасам. Җә инде, ярар диген инде, аңлыйсыңмы инде, Әйе, менә көнен кайчанга билгеләргә белгән юк. Мин риза димәдем бит әле. Күпме әйтергә була соң инде? Мин әнигә әйтермен. Мин кысалмыйм. Әйтермен мин сиңа. Әнкәй дә бу эшкә һич тә риза булмас. Сеңел, нилектән куркырга? Әйдә булдырасылар эшләп карасыннар. Соң сиңа бит инде бер нәрсә дә булмый. Әни, әни, түтәйнең ризалыгы монда бөтенләй кирәкми. Ул бер Хаҗи әфәндегә күренеп йөрми, күрше бүлмәдә утыра. Менә эш кешесе сүз аңлый, афәрин. Ә аңламаска, миңа бит аның акчасы кирәк. Нәрсәсе кирәк? Кызыгы. Кызыгы кирәк, кызыгы иң беренче, кызыгы. Юк, мин риза түгел. Менә Хаҗи әфәнде безгә килүгә мин шунда барысын сөйләп бирәчәкмен. Менә мин сиңа апам, Эй, эй, эй! Нәрсә? Соң яхшылабрак сөйлә инде. Соң шүләрләр дә инде куркак куян дип бит. Миңа түгел лә инде, үзенә сөйлә, үзенә. Куян, куркак, шүләрләрне. Нәрсә әйттем? Туташ! Ипләп. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Китте бит. Камилә туташ! Камилә туташ. Башына әйләнеп керергә уйламыйсыңмы? Бераз һавага чыгып, бакчадан әйләнеп керергә уйламыйсызмы? Һавага чыгып кермим бәдәй. Әйе, һава суларга да! Әйләнеп кереп. Шул турыда уйлап карадың, сиңа әйтә. Үзенә? Шагыйрь әфәнде, Миңа әйтә. сез чак кына менә шушында утырып торыгыз. Ә мин хәзер Шагыйрь әфәнде, мин хәзер киенеп чыгам. Киенеп чыгам да. Киенеп чыгам да. Ha, чыгып барам инде, чыгып барам. Ага. Хаҗи әфәнде килеп бара диләр. Чәйне, чәйне әйтеп килеп җитәр. Шәрәй, кирәгем чыкмасмы соң? Чәеңне куй! Чәеңне куй! Бергә укыдыгыз шул. Вәгаләйкем әссәлам, Хаҗи әфәнде. Әйдүк, әйдүк, түрдән үзегез рәхим итегез. Нихәл? Әстә. Бик исән-сау гына торасызмы, Хаҗи әфәнде? Аллага шөкер туган, Аллага шөкер. Син соң кем буласың? Болай күргән кешегә дә ошатам үземне. Минем исемем Хаҗи әфәнде Хөснетдин. Атам мәрхүм Мөхетдин. Фамилиябезне Гайнетдиновлар дип йөртәләр. Гайнетдиновлар? Ләр, Хаҗи әфәнде. Яңа фирмадыр шул. Бер дә болай колакка чалынган юк төсле. Хаҗи әфәнде, безнең фирма түгел, болай без ваграк кәсеп, безнең ат белән шөгыльләнәбез. Фирма булмагач нәрсәсең аны? Гайнетдиновлар дигән булып торасың. Соңлар бит. Гайнетдинов генә дисәңче. Бу егетне кем дип белик? Бу безнең кияү. Кардәш дишекче. Якын кардәш ул безнең. Бик якын. Ата-анасы бармы соң, карадан? Әйт инде. Әйт инде. Синнән сорыйлар бит. Бар, Хаҗи әфәнде. Атасы да бар, аннасы да бар, әбисе дә исән. Аллаһ. Атаң болай үзе дәүләтле кешеме соң? Юк. Ул дәүләтле кеше түгел, тегүче. Син шулай булгач нәрсәсең аны болай господаларча кыланган буласың? Анысы инде минем эш, бабай. Эй! Чынга ала күрмә тагы, мин аны болай гына әйтәм, тегеләй генә, тегеләй генә, һей, яшьләр үзләренә караш кылансыннар. Шулай, шулай. Тик менә башыңа кәләпүш кимәгәнсең. Менә монысы күңелгә авыррак тоела шул. Шулай, Хаҗи әфәнде, ул эше күңелгә гаять тә авыр тоела. Бик авыр Мин әле шуның өчен берничә мәртәбә орыштым да инде. Бервакыт кыйнаша да яздым, Хаҗи әфәнде. Чиби, Ходай чиби. истикамәт бирсен, бик тәмизли егет икән. Бик тә бик, шулай. Яшьләр шулай хәзер. Бу егетне кем дип белгән? Бу ни? Булды инде, булды, булды. Бу кияү тиешле кеше. Өлкән сеңлебезнең хәләл җефете Хаҗи әфәнде. Кияү тиешле кеше. Үз кешегә Шакирҗан бей Хаҗи әфәнде, Шакирҗан Мирзаҗан улы, Садыйк байларда конторщик булып эшли бей Шакирҗан бей бу. Үз кешегез, якыныгыз икән. Шулай, Хаҗи әфәнде, чит кеше берәү дә юк, берәү дә юк. Юк, кайсы туган менә, кайсы менә кияү. Шакирҗан бей, Бик, бик Кайсы әйбәт, әни? бик әйбәт, чит кеше булмаган. Вак-төяк шунда. Чит кеше булмаган. Вак-төякләр күбрәк. Хаҗи әфәнде, чит кешеләр юк, Аллага шөкер. Ярар, истикамәт булсын. Чит кеше булмаган яхшы. Яхшы инде, Хаҗи әфәнде. Шулай булгач, әлеге эшне болар да беләләр булыр бит инде. Беләбез, беләбез, Хаҗи әфәнде, беләбез. Әйе. Беләләр, Хаҗи әфәнде. Якын кеше булгач, алар белән дә мәслихәтләшмичә булмый. Шулай, шулай. Якын кешеләр белән мәслихәтләшмичә ярамый. Ярамый. Шулай булгач, алар да кире какмаслар. Әлеге дигәнең баягыдай дәүләтебез дисәң дә, байлар каршында абруебыз дисәң дә, һәркемгә мәгълүм. Шулай, Хаҗи. Дөрес, Хаҗи әфәнде. Бик дөрес сөйлисез. Дөрес булмаган файдалы. Әйе, әйе. Хаҗи әфәндене шәһәребезнең кендеге дип әйтсәң дә була. Шәһәребезнең кендеге диде. Әйе, кендеге дим. Син менә Җәләлетдин кызык кына әйтеп әйтеп куйдың әле. Шәһәребезнең кендеге. Хаҗи әфәнде, бик кыйммәтле егет икәнсең. Дөресе шулай бит, Хаҗи әфәнде. Хаҗи әфәндене мактаган кеше бик кыйммәтле була торгандыр шул. Юк! Алай дия күрмә. Гөнаһлы булырсың. Әллә Җәләлетдин мактамый. Дөресен әйтә. Сез Хаҗи әфәнде аның сүзен чынга ала күрмәгез. Ул болай гына, юри генә шаярган бу. Ул сезнең артыгыздан һаман мактап, гел мактый. Шәһәребездә ди, Юнус Хаҗидан да атаклырак кеше калмады инде. Калмады димени. Калмады дип. Бик кыйммәтле тәмизле егет икән. Бик шәп егет. Хаҗи әфәнде, чәй хәстәрләсәк нишләр? Чәй хәстәрләсәк. Юк, юк, сусамадым, сусамадым. Юк, кирәкмәс, кирәкмәс. Сәлимне каралар. Ә син әнә Хаҗи әфәндегә әйтәсе сүзеңне? Шабала. Шулай бик дөрес әйтәсең, бик дөрес әйтәсең. Ясап чыгарабыз әле. Алай булса менә, Хаҗи әфәнде. Озын сүзнең кыскасы. Әйе. Әлеге эш турында сөйләштек. Уйлаштык. Әйе. Кардәш кабилә белән дә, күрше белән дә мәслихәтләштек. Бик әйбәт мәслихәт. Әлбәттә, арада менә кире кагучылар да булды. Ничек? Ничек кире кагучылар? Нәрсә диләр соң тагы? Нәрсә диләр, нәрсә? Хаҗи әфәнде, карт! Фәлән төгән. Мин әйтмәдем. Мине карт диләрме? Мине карт диләрме? Кайсы әйтә? Кайсы әйтә? Әлеге язым билле, мин әле ничек яшьтән шәүлә торындым. Корылсын аны. Корылсын аны. Әле 45 турым. Сау бул. 20 ел бармы, юкмы? Алар мине карт диләрме? Корылсын аларны. Кайсы әйтә? Кайсы әйтә? Ә? Китте инде ул, китте. Чәй эчегез. Әйе. Хаҗи әфәнде, без бераз та башта икеләнеп тордык та, соңыннан андый кешеләр сүзләренә ышанмый башладык. Озын сүзнең кыскасы, әни дә, сеңел дә, акыллырак кардәш кабиләдә ни мәслихәт таптылар. Бу егетләр дә мәслихәт дип таптылармы? Шулай инде әни белән сеңелне күндерүче кешеләр. Без күндердек. Акыллы егетләр икән. Аллага шөкер, Аллага шөкер. Шәкәре бик аз. Шакир. Шакир, шәкәр сал. Шәкәрен сал бар. Шакир, шәкәр сал. Шакир, шәкәр. Хаҗи әфәнде. Әйе. Эшнең ләкин бер ягы бераз уңайсызрак булып. Әйе, уңайсыз ни өчен? Эш менә дип торган нәрсәсе уңайсыз булсын. Беләсезме, менә уңайсыз. Уңайла бар. Уңайсыз. Уңайсыз. Хаҗи әфәнде. Аның бит менә кайвакытта бер ягыннан уңайлы булса да, икенче ягыннан уңайсызлыклар килеп чыгып тора. Нәрсә монда кирәкмәгәнне сөйләп торасың? Нәрсәсе уңайсыз булсын? Карап торып акыллы гына егет күренә. Сүзләрен түләрдә сүзләр. Шәкәр, шәкәр белән. Бысында шәкәр бер дә юк. Салмадың әллә? Ник шәкәр салмадың? Болгатырга кирәк аны. Болгатырга кирәк бит аны салганда. Хаҗи әфәнде, эш менә нәрсәдә. Нәрсәдә? Сеңелнең никахка яше җитми. Әйе. Авыл, менә авылдагы метрикасы буенча байтак кына яше тулмый кала икән. Ничек ул? Менә шулай. Гаҗәп. Гаҗәп шул. Гаҗәп. Бик гаҗәп. Кыш көне мәктәптә укытып йөргәндә күргәли идем бит. Бер дә алай яшь булып тоелмый иде баса. Авыл безнең шундый инде буйчанрак. Әйе. Менә 5-6 ел элек кенә әле. Җирдән чак кына күтәрелеп торган теге тай бар ич. Нинди тай? Кебек бала иде. Тай кебек бала. Әйе, бала икән генә. Менә 2 ел эчендә кинәт кенә таз чыбыгы шикелле малай үсте дә китте. Шулай булган икән шул. Нишләрбез икән инде, ә? Менә нишләр? Карагыз, менә Җәләл. Әйе, Җәләл. Барачы. Митрикесе авылда булгач, кем аны тикшереп торыр дисең? Ә хәзрәт? Хәзрәт, хәзрәт минем сүздән чыкмый. Ансын үз өстемә алам, иншалла рахман. Юк. Юк. Нәрсә юк? Сизелде исә безгә дә әйбәт Әйе. булмас. Сезгә дә уңайсыз булыр. Хәзрәтне дә җафага салу булыр. Сизелсә, хаҗи Хәзрәтне җафага салсаң, беттең. Шапырдама әле. Шапырдама әле. Җәләл шапырдама әле. Хаҗи әфәнде, бер ягы бар бар. Чара бар ди, чара бар. Ансалар куркынычлы түгел, әйдә күргән. Хаҗи әфәнде, Әйе. әнкәй әйтә. Әнкәсе әйтә, гел әйтеп тора. Әнкә. Хаҗи әфәнде риза булса ди. Хәзергә үзебезнең хәлфәдән генә алдым бирдем укытып алыйк ди. Ә инде яше тулгач, хәзрәтләр чакыртып, никах укытып форменный туй ясарбыз ди, ә, әйбәт итеп. Мәгъкул. Мәгъкул. Шәригатьчә алдым бирдем булай. Шәригатьчә сиямени? Бик саваплы эш. Бик саваплы эш. Хатыннар алар безгә караганда күбрәк беләләр. Шулай, күбрәк беләләр. Алар Хаҗи әфәнде хатын-кызларны әйтәм, күбрәк беләләр. Шундыйрак инде. Хаҗи әфәнде, мин әйтәм, нигә инде бик зур чыгымнар чыгарып туй ясап йөрергә? Үзара гына эшне бетерәбез дә. Вәссәлам. Нәрсәгә ул чит кеше? Инде шулай бит. Әле бит туймый. Шәригатьчә алдым бирдем генә була. Үзара гына эшне бетерәбез дә, бетте китте, вәссәлам. Хоп, мәгъкул, мәгъкул. Әйдә, Хаҗи әфәнде, Җәләлетдин, син бит инде йорт башы. Ата урынына калган кеше. Шулай, шулай. Менә, менә, мәхәрне, мәхәрне ничегрәк итеп куярбыз икән? Эй, мәхәрне, мәхәрне, мәхәрләп, мәхәр итеп мәхәрләргә кирәк. Чәй эч, Шакир. Чәй, тәмле булсын. Әнкәй әйтә. Әнкәсе әйтә, гел әйтеп тора, әйткәнен калдырмады. Хаҗи әфәнде ансын бездән артыграк белер. Үзе белгәнчә куяр дигән иде. Әйе. Әнкәң шулай дигән. Менә нәкъ шулай диде үзем шаһит. Үзем шаһит. Алай булса мин үз белгәнемчә бер 500 сум куям. Ассынсагыз әйтерсез тагы. Юк калмас. Юк, Хаҗи әфәнде, ассам ни бас. Без үзебез дә шулайрак уйлаштырып торган идек. Аннан соң бит инде ул ни? Соң ат сәүдәсе түгел бит инде бу, әйеме? Әйе. Шулай яхшы эшне үзара уйлашып эшләгәндә әйбәтрәк бит инде, әйеме? Егет икәнсең. Әйдәгез әле утырып тордык. Әйдәгез. Сәлам бәрәкәт. Хәер булсын Аллаһ. Менә хәзер Хаҗи әфәндене Кияү дисәк тә була. Әйе, кияү. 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 Иртәрәк түгел бит. Эй, бер дә иртә түгел, Хаҗи әфәнде. Иртәрәк шикелле. Юк инде. Кара әле, Мелла Җәләлетдин. Пәйгамбәребез бит яхшы эшләрне ашыктырырга кушкан. Менә бу алдым, бирдем көнен кайсы көнгәрәк тәгаен итәрбез икән? Хаҗи әфәнде, ансы безгә ничек тә ярый. Безгә ярый. Ләкин менә киләсе якшәмбедән элек җыелып бетә алмабыз. Әзерлек кирәк бит. Шушы киләсе якшәмбедә булса, Киләсе шушы киләсе. Безгә бик уңай булыр иде. Шәгъбан Шәриф аеның беренче якшәмбесе, ягъни Рамазан Шәрифтән кала Шәгъбан Шәриф бик хасиятле ай инде ул. Шәгъбан Шәриф айларның атасы ул. Шулаймыни? Китап әйтә. Нәрсәле китап? Аның һәр көнендә 70 мең хасият бар ди. 70 мең хасият. Киләсе якшәмбедә ди. Хаҗи әфәнде, әнкәй әйтә. Әнкәсе әйтә. Көн әйтеп тора инде. Якшәмбе көн сәгать 9-да. Кичке. Әйе. Бик уңай булыр иде ди. Кичке 9, якшәмбе көн. Якшәмбе көн кичке сәгать 9-да ди. Әйе. Аннары бит алай булганда Хаҗи әфәнде, ни? Кияү керергә дә җайлырак була. Белә инде, белә. Әйе, белә. Аллага тапшырдык. Әйдә, утырып бер дога кылыйк та, миңа китәргә фатиха бирсен. Рабби анзилни минзалан бараката хайрун Я, хуш иттек. Шушы киләсе якшәмбе сәгать 9-да. Кичке, кичке. Соңга кала күрмәгез. Соңга кала күрмәгез. Кияү кешегә өргән була. Шал! Күрдеңме? Кияү ди. Кияү булды. Я. Шәгъбан Шәриф 70 мең хасият. 500 тәңкә. Мәхәрне мәхәрләп, мәхәр итеп мәхәрләдек. Бу мәхәрне инде. Мин бу эшкә протест белдерәм! Җәләл! Җәләл! Син Хаҗиның 500 тәңкәсенә кызыгып, үзеңнең бер туган сеңлеңне сатасың! Базар! Мөхәлли бәс бара. Ашыккан җитми, боерган җитә. Шулай, шулай, карчык, шулай. Абыстай, самавыр, самавыр әзер, самавыр әзер. Самавыр. Ай Алла. Акрын, кабак баш. Күзең чыкканмыни? Карап йөрмисең. Һей. Бер самавырны изеп эштән чыгардың инде. Инде бусында батырга җыенасыңмы? Һей, сытсыз нәрсә. Анысын мин түгел, Хаҗи әфәнде, Фагыйлә җиңги төшергән иде. Ярар. Ни өстеннән әләкләп тормай. Бирелмисең, Фагыйлә җиңгине. Бүрәне. Ай. Күрмисең дә килми шул шайтанны. Ә. Нишләп кенә яклап маташасыңдыр шул уңмаганны. Кыш монда. Әйе. Нишләп яклыйсыңдыр шул уңмаганны? Уңмаганнар менә уңганнары бездә тормыйлар, безгә ярамыйлар. Сиңа гына ярамыйлар. Әйе шул. Миңа гына ярамыйлар, сиңа артык ярап куялар. Нәрсә әйтмәкче буласың, ә? Бер нәрсә аңламыйм. Ярар инде, күрдек инде, күрдек. Аллага шөкер, татыдык инде. Үз-үзеңне тота белсәң, нәфесеңә хуҗа була алсаң, андыйлар да торыр иде. Чыдамымнан чыгып бит инде. Икесен куып чыгардым. Берсесе син, тинтерәткәч, түзмәде чыгып киткәч. Шулай булгач, нәрсә сөйләп торырга инде? Гөнаһ сөйлисең, Галимә, гөнаһ сөйлисең. Хода, хәзер менә гөнаһ сөйлисең. Эй, җаным шикелле хатыным була торып, әллә нинди асрауларга күз атарга син мине мәҗнүн диеп белдеңме? Гөнаһ сөйлисең. Эй. Гөнаһ дигән була бит әле. Өстегезгә барып кердем бит. Үз күзләрем белән күргән нәрсә. Наташаны кочаклап маташа идең. Шул да булдымы? Нахак? Ә? Кой инде, кой. Ачуымны китермә, юкса әллә нәрсәләр әйттерерсең Син үзеңә. теге зур битле марҗа кызын әйтәсең инде. Әйе, шуны әйтәм. Ул инде Галимә, дөресен генә әйткәндә, шайтан вәсвәсәсе белән булган эш. Әйе. Ул вакытта Иблис мәлгун коткысына бирелгән идем. Шул аздырды йөзе кара нәрсә. Әйе. Юкса Хода хәзер менә үзенең күңелемдә һич, һич андый урын юк. Ә? Наташа белән нәрсә булды? Кем? Наташа, Наташенька. Ә, Син теге юан марҗаны әйтәсең инде. Әйе, Марусенька, Марусенька. Ә, Куй инде шул кабахәтне. Мин аңар үзем дә шаккатам. Е, Әллә нишләп кенә күңелемне вәсвәсәләндерде бит мырзам нәрсә. әйе. Менә юкса үземнең күңелем менә шушы чынаяк шикелле ап-ак тузан хәтлек тә усаллык юк күңелемдә. Усаллык юк. Әйе, күңелең саф шул синең. Әйе. Ә Мәрфуга белән нәрсә булды? Ә? Яшь балалар шикелле үкереп җылый, исем китеп нәрсә булды дип сорасам, Хаҗи абзый кул салды ди. Ә ул еккан. Син дә инде Галимә, куюң моны казып чыгарасың. Хаҗи абзасы кул салган имеш. Чыгара. Бик исе киткән бит Хаҗи абзасының. Әйе. Безнең татар хатыннары белән дә каберең якын булмасын. Мин бит яңгылышып син дип белеп. Шулай белә. Менә шулай гына иттереп кочаклаган идем, ул тиз генә йөккә дә узган. Хаталык белән андый хәлләр була инде. Ул үзең уйлап кара. Сөйләмә, сөйләмә юкмы? Белмәгән кешегә генә сөйләргә ярый моны. Күңелем саф имеш. Моның тузан бөртеге хәтле дә гөнаһым юк. Белмим, синеңчә усаллык нинди була торгандыр. Ә менә минем белүемчә, синең бөтен эшең усаллык белән тулган. Намуслыкның менә моны хәтлесе генә дә юк. Тузан бөртеге хәтле. Галимә, нәрсә сөйлисең син? Нәрсә сөйлисең? Саташасың мәллә, акылыңнан яздың мәллә? Саташмыйм, Аллага шөкер, акылым бик төз әле минем, әйе. Син моны үзең әйтертәсең бит. Үз телләрең белән әйтертәсең. Күңеле саф имеш. Белмим. Ә, юкны сөйләмә. Йо, Акылым саташасың, саташасың. Әйе. Акылыңа зәгыйфьлек килгәндер синең. Шулайдыр. Юк, иман китер, иман китер дим, юләр мәхлук. Бар, кара әле, Иман кара әле, китер. үзеңне әнә көзгедән кара әле. Көзгедән кара әле үзеңә. Үзеңне кара көзгедән. Ә? 40 ел бергә гомер иткән хатынын алдап маташа бит. Ятсыз. Галимә. Галимә. Елама, Галимә. Елама, Галимә. Елама, елама. 40 ел гомер иткән кешесен алдап маташа бит. Син теге элеккеге вакытларны искә төшерергә кирәк иде сиңа. Син бит мискен бер хәерче шәкерт кисәге генә идең. Ә? Мин синең баеңның кызы идем. Шуны хәтерлисеңдер бит. Ай, Нишләп хәтерләмәскә? Бүгенгедәй хәтеремдә, бүгенгедәй хәтеремдә. Бер-беребезне сөештек. Онытмаган булсаң. Онытмадыңмы? Юк, Юктыр шул. Әйе. Әтиләрнең каршы чыгуына карамастан мин сиңа кияүгә чыктым. Чөнки мин сине сөядер идем. Бик дөрес сөйлисең, бик дөрес сөйлисең. Син миңа кияүгә чыктың, бик дөрес сөйлисең. Мәлик тагын берне яса әле, минем ашыгыч барасы җирем бар. Мин Бик дөрес сөйлисең. Һәрвакыт дөрес сөйлим. Синең шикелле алдашмыйм, ялганламыйм мин. Әйе, минем шикелле ялганламыйсың, миннән шәбрәк ялганлыйсың. Нәрсә? Ярар, булды инде, булды, озайтма. Булмады, Озайтма. булмады әле, булмады, Озайтма. булмады, булмады. Булмады. Теге вакытларны искә төшер. Син бит минем хәтта кавышымны үбәргә разый идең. Фәрештәмсең, хурыемсың, аяк астыңда туфрак булыймчы диеп җырлый торган идең, ә? Шулар исеңдәме? Ә? Кайберләре исемдә булган. Исеңдәдер шул, исеңдәдер. Әти мәрхүм безгә Кибет ачып бирде. Син бай булып киттең. Ә мин бер мәхлукка әверелдем. Әйе. Нәрсә? Әй, булды инде, озайтма. Булды, булды. Булды, озайтма. Ярар инде, ярар, ярар. Елап утырма. Син җүләр мәхлук дигәч кенә кеше җүләр булмый бит инде ул. Мин бит аны тегеләй генә әйттем. Ярар, ярар, балалар шикелле елап утырма инде. Ярар, килешми бит инде. Килешми. Кил әле, кил. Кил әле монда. Кил әле, кил. Кил әле монда. Кил әле дим, кил әле, кил. Кил әле монда, кил. Кил әле, кил, кил. Әле, кил әле, кил. Бер үбешик. Кит әле! Ярар алай булгач, ашка дога кылыйк. Әлхәмдүлилләһи әлләзи әтгамәнә вә сәкәнә вә җәгаләнә минәл мөслимин би рәхмәтик я әрхәмәр рахимин. Амин. Аллаһу акбар. Әнә уңганы. Эй, Алла, әйттем бит, уңганнар бездә тормый диеп. Ай Алла! Ул черегән нәрсә? А? Нәрсә булды тагын? Тагын Шул булыр инде ул хатын-кыз тайфәсенең. Елау да тиргәшү. Ай. Гаҗәп хәйләкәр тайфә. 40 ел элек синең каршыңда хурияң идем. Фәрештә идем, имеш. 40 ел элек фәрештә булгансың да, хәзер шайтан булгансың шул инде барада. Бик җанҗаллы нәрсә. Әлеге эш тәмамланганчы сизенә күрмәсен тагы. Сизенә күрмәсен.